Урал райондары Баймак, Сибай, Күмертау калалары һәм Ырынбур өлкәһе гаиләләре үз сыгыштарын видеоязма рәвештә тәкъдим итте. Эштәрде жюри әгъзалары дистанцион рәвештә баһаланы. Жюри рәисе Гүзәл Ишемгулова белдерүенсә, бар конкурсанттар ысын мәгънәһендә еңүче исеменә лаек. Гаиләләрнең балалар багып матур дөнья көтүләренә өстәп, талантлы ижади һәм оста булулары хайран калдырды. Барыһы ла гаиләләр халынуын конкурсанттары үз мисалында асык күрһәтте. Бик кызык кына балык карап ултырабыз. Әле без где-то bir 5 кенә ролик карап өлгердек. Әлегә ул миңа бик кызык. Гаилә ул безнең төп таяныс, төп ышаныс. Гаилә тату икән, тормышың да һәйбәт, дөньяла. Тату гаиләләр күпкә күңеллерәк, матур бара. Шуңа күрә ул участникларга мин үземнең зур рәхмәтемне әйтермен, шулай катнашып ебәргәннәр өчен шундай роликтар. Ижади гаилә номинациясында Баймак районынан Халиковтар, гаилә осталарында Кугасын районынан Хоснуллиндар, гаилә кыйммәтләре номинациясында Сибай каласыннан Хәсәновтар беренче урында яуланы. Ашап эсү менән дандар сыкмай, матур яшәү менән дан сыга. Бuna бұл хүзләр төп мәгънәһе гаиләлә татулык булган хәлдә без гаиләнең матурлыгын, уның киләсәген, балаларның, гомумән халкыбызның киләсәген гаиләләр күрәбез. Әле бүгенге оештырылган Сибай хакимияте мәдәният бүлеге тарафынан бик матур бәйге карап ултырабыз. Бunda без халкыбызның борынгы йолаларынан башлап бүгенге көндәлек тормышында һәм үткән тарихи әйберләрдә лә һәм Ермон яһәтеннән дә бик күп мәгълүматлар халкыбызның эшчәнлеген, уның тормыш көнкүрешен һәм безнең аш-шуга осталыкты, кием, milli бидәүстәр һәм башка бик күп әйберләрне карап ултырабыз һәм шундай һәләтле гаиләләр, тату гаиләләр барлыгына хукланып ултырабыз. Өлгөле Башкорт гаиләһе республика конкурсының төбәк этапта республиканың бөтә кала һәм районнарында ла үтте. Һөҙөмтәлә финалга сыккан 21 гаилә 1 мартта Башкорт гаиләһе көненә арналган Етегән республика бәйгеһендә үз кала районының данын яклаясак. Был конкурста иһә төбәк этапта еңгән Мәрьям һәм Рауил Хасановтарның тату гаиләһе калабыз намасын яклаясак. Фәрүз Рафиков, Руслан Көмешков, Любовь Карпова, яңлыктар.